Кадерле дуслар, авылга кайтып, бераз гына ял итәсе килә. Мунча ягып, рәхәтләндереп, шушы чирәмлеккә чыгып, матур иттереп сандугач та сайрауларын тыңласы килә. Һәм инде дөрестән дә, әйдәгез әле авылга барып кайтыйк әле бер кечкенә генә татар авылларының берсендә җәй аенда безнең әби-бабайлар нишләп ята икән? Шәрифулла! Ә? Шәрифулла дим, син кайда? Ә? Шәрифулла, кайда җөрисең? Карале, син анда ишек алдында җөрмә. Бар, капка төбенә чыгып, көтүне каршы ал. Сыерны алып кереп, абзарга биклә дә, имчәкләрен җуып куй, миңа саварга чиста булсын. И! Бер җуып куйгач, савып та керерсең инде, яме. Чирлим, давлением күтәрелде. Аннан соң мин әйтәм, сарыкларны да абзарга биклә, алларына печән сал. Тавыкларга җим салдыңмы? Кыярларга су сиптеңме? Теплицаны жаптыңмы? Яптым инде, жаптым. Синең көне буе такылтаган авызыңны гына жабасы калды хәзер. Ничек шулай күп сөйләшә торгансыңдыр син, ә, карчык? Гомер буе шулай бит ул. Хет бер туктар дигән имми син, юк малай. Үзеңне бел. Менә бүген төне буе сөйләшеп чыктың. Соң, төнлә сөйләшә торганмындыр инде. Көндез бер сүз дә әйттермисең бит син миңа. Тел бит мескен сөйләшәсе килә аның. Кыярларга су сиптеңме? Син нәрсә, карчык, бөтенләй ычкына башладыңмы? Тышта шыбыр-шыбыр яңгыр җава, ничек сибим? Җаумагае тагын плащ киеп сип. Карчык, вообще ычкына башладың. Син дә инде хәзер. О, салют, бабайка! Салют, әбика, здорово! Как делишки у вас? Как поживаете? Кем? Онык! Ник безнең Безнең онык, онык. онык бармыни? Ты чё, бабай, меня не узнаешь? Я твой внук! Хәтерләмисеңмени менә болай биләүдә алып кайтканнары я? Ой, Ә, нинди зур булып ул үскән! вакытта мин печәндәем бит, күрми калдым бит алып. Шуннан бирле Кара әле. караганнары җылы. Бабайка, как Салют. делишки у вас? Гернәдир шикелле зур булган, Аллага шөкер, безнең якка ошаган. Анасы шикелле метр двадцать түгел. Чё метр двадцать? Ә, э, Юк, юк, әбиең болай гына инде ул күп сөйләшә просто. А, как делишки у вас? Әйбәт, нормально, улым. Сезнең әти-әниеңнәр, әниең, әтиең әйбәт калдымы, улым? Да нормально, шнурки в стакане. Ничек? Предки дома остались. Нәрсә ди? Ага. Атасыңны стаканлап эчә диме? Шул килен аркасында инде ул каралсын, аны Ярар. шешелеккә сабышкан. Кызма әле, кызма, кызма. Ну бу киленне. Ярар, Чё с ашыкма. ней? Тукта әле, нәрсә, шулай иттереп малай эчүгә салышкан, ә ул ирҗәнкәләп, ихахайлап, михахайлап Тукта инде. торадыр инде базарында. Тукта әле, ашыкма әле. Болай атаң заводта әйбәт кенә эшләп ята торгандыр бит. Да, батя на заводе бугром стал. Әстәгъфирулла, карчык. Нәрсә ди? Әти заводта эшләп бөкрәйде инде бит. Балакай. Хөкүмәт нәрсә карый, а? Менә сиңа, мә, малай эшли-эшли бөкрәйгән, ә теге ихахай-михахай ирҗәнкәләп басып тора инде базарында. Да, матуха сейчас рыжая. Әбика, ты что, в курсе, что ли? Ты что, знаешь, что ли? Аның ирҗәнкә икәненә бөтен авыл в курсе. А, слушай, бабайка, что я приперся-то? Я, короче, долго копаться не могу. Ага. Мне, короче, линять надо уже. Меня откосить не смогли, прикинь, да? Ну, молодец, малай, менә безнең якка да ошаган. Улым, молодец. Печән чабарга кайттым ди. Да. Косить, косить буду ди. Молодец, молодец, улым, менә, молодец. Не, я не понял, вы что радуетесь? Меня в армию забирают, мне повестка пришла, прикинь, надо все связи подключать, понимаешь, Ну, бабай? ну ладно, улым, әйбәт кенә йөреп кайт, армиядә мин дә булдым, нәрсәсе бар инде аның. Раз, Чё, два. Ты чё, бабай? Әле тукта әле, син нишләп, ә? Бердән-бер оныгыбызны шулай армиягә җибәрәбезме? Кара әле бу киленнең әшәкелеген. Капчык, капчык бит акча эшли базарда. Бер малаен армиядән алып кала алмый, я? Әллә мин әйтәм, барып тугызынчы этажыннан типкәләп төшерим микән? Да вообще реально, у меня с предками одни проблемы. Я тут с утра еще ничего не хавал. Похавать бы что-нибудь, а? Нәрсә ди? Эшен тота ашасы килә ахры. Хәлвә сорый. Похавать бы, да. Улым, өйдә хәлвә юк, кибеткә барып кайтырмын. Улым, болай нәрсә яратасың син үзең? Ну, я бутерброд с беконом люблю. А, анысы Нәрсә миндә ди? Бутерброд бөккән ди ахры. Бутерброд с беконом, да. Эй, бөккән пешкән пешерергә вакыт кирәк бит әле. Әй, соңрак никак, да? соңрак Кичкә. булыр ул, Әй, соңрак. әй, әй. Ну, ну тогда Биг Мак. У вас Макдональдс же есть, наверное, да? Ну, сбегайте, а? Нәрсә ди? Мактанырлык булмаса да коймакны пешерә биең, әйбәт. А, ну и Нормаль. картошку фри прихвати, окей? Эй, улым, бәрәңге быел күп. күп булды. Три гына түгел, кәчтрүл белән пешерәм. Ага, ну договорились, окей. Ярар. Слушай, я тут смотрю, нормально вы устроились, да? Аллага шөкер, улым, Аллага шөкер. Тихо, Авылда- мирно. Не то, что у нас. Каждый день кипиш, прикинь. То батя метелится, то матуха телится. Полный беспредел. Бардак дома творится. Вообще реально. Нәрсә ди? Чё-то әллә кая бардык дим шунда. Ага. Бер нәрсәсен аңладым. Әйе. Кич белән әти буран чыгарганда әни бозаулый ди. Реально? Че, не догнали, что ли? Чего-то. Я говорю, ну, то батя с фонарем, да? То мать с фонарем. Реально. Ага. Ә монысын аңладым. Нәрсә Монысын аңладым. Менә шул бозауны карарга чыгарга икесенә дә фонарь алганнар. Да-да. Ага. Каждый день ссорятся, никак не могут что-то там поделить, короче. А, кстати, ваш дом они уже давно поделили. Как инде? Да? Нәрсә ди? Килен безнең өйне бүлә башлаган. Вот аждаһа. Реально, Матуха так и сказала. Все равно, говорит, эти динозавры скоро коньки отбросят. Нәрсә ди, нәрсә ди? Юк, куркыныч әйбер юк икән. Ага. Просто килен сиңа конькида шуарга кушкан. Реально так и сказала. Ну, похавать бы. а Барин, ты бар, барин, что-нибудь кеп, есть там Хәзер, похавчик, хәзер а? була. Әбиең шулай суз сузылып йөри инде ул. Пешерә алмыйча. Ну, Аннары нормально, кич итә. нормально. А, слушай, бабайка, А? я тут вспомнил. Батя просил передать, что на днях тоже кости кинет. Вот. Кости кинет. Да? Мин аны атаңа гел онытып йөрим инде. Ул шәһәрдән сөяк ташымасын хәзер. Безнең эт үлде бит. Че? Шарик мин әйтәм үлде. Хау-хау. Бабайка, ты чё гавкаешь? Какой шарик? Ну, Шарик, подох. Какой шарик подох? Ты чё? Чё ты несешь? Ну, подох, алып кайтмасын сөякләр авылга. А, ну ты меня не догнал. Ну, я говорю, батя на днях тоже к вам... Как там татарча? А, кайта! Во! Кайта, точно, реально вспомнил. Кайта диген. Да, кайта. Бу яшькә җитеп, авылга кайтуны кости кинет икәнен белмидер әле аны. Да, на днях кайта, говорит. А, Кара әле, атаң кайтасы булса, әйт әле син аңа шалтыратып. Чё, говорит? Ә, минем менә бу ике ишек арасындагы борыс череп төште. Ну? Яңаны ясадым мин хәзер. Ну, косяк урысча, косяк була. Ну и чё? Менә шуны беркетергә 120 кадак кирәк. 120. Забить надо. Косяк, косякны забить надо. Ты чё, баба? А Ты, чё? ты чё ляпнул? А чего? Я не расслышал, повтори-ка. Чё, косяк забить хочешь, что ли? Да, мне косяк забить надо. Нигә аңа шаккаттың? Мин постоянно забиваю. Аны минсез кем каксын? Обалдеть! Әле бер Ты көнне күрше мужигыныкында кагып чыктым. Тик бабаң әле булдыра. Че, че к старости вообще приперло, да? И че, и че, 120 кадак алып кайтсын. мне батьки взъякнуть, что ли? Звякни давай, вәкни, вәкни. А мобилы есть? Могилага иртә әле улым, бу яшьтә әле не могила сөйләшә. Ну, шулай да җир алып куйдык инде без әбиең белән, кем белгән дөнья хәлен. Я вообще не догоняю. Ну ладно, сейчас я ему попрошайку скину. Кара әле, улым, не прощайся, бәрәңге пешерә бит әбиең. Не, я говорю, ему позвоню. А, ладно, ладно. Позвоню, скажу, что за косяк. Вообще реально. Алло, батя, здорово. Как халяр? Слушай, тут тема вообще реальная. Бабайка косяк забить хочет. Ну, вообще. Кадак, кадак. А, вот такой косяк еще, говорит. А, тут ему 120 казаков надо срочно, короче. 120 кадак, ие. 120 казак... Че? Слушай, у него казаков нет, те узбеки сойдут, там бригада узбеков есть, говорит, нормально, ребята. Үзбәк кадак ясый алмый бит ул, аларның бөкрәя бит кадаклары. Че, никак, не катит? Казак алып кайт, казак нормальный кадак. Слушай, батя, он настырно просит казахский. Видать, пробовал, вставила, наверное. Ну давай, разрули там ситуацию, отправь кого-нибудь. Давай, пока. Чао. Отправит, отправит он тебе бригаду китайцев. Кытайныкы Кытайныкына күнектең инде, турзеккә хәтле Кытайныкы. Шуңа аптырама, кадагы я. Косяк. Бәрәңге пеште. А, әбисе, молодец, улым. А что, хавчик будет, да, значит? Бәрәңге. Әле капчыклап сорый ахры. Ә. Слушай, бабайка, я тут смотрю, у вас ни телека, ни видео, ни DVD. У вас же вроде Сонька был, да? Сонька ди. Стар, Кара, Соня стар кая такой. белә икән бу бала. Атасы әйткәндер Соня дип. Үлгәнен белмидер әле, улым. Че? Сүнке Сания апаң үлде шул. Че, Соня? Сания апаң үлде дим. Чё, Ульди? Ну, тоже подох, как собака. Кто подох? Как ну, как шарик умер, умер. Ну, а комп хоть есть? Компот сорый ахры бу. Чия компоты бар. Чия компоты жарыймысың сиңа? Да мне хоть чья, бабайка. Мне бы в интернет выйти, ну, в Ваське посидеть там, ВКонтакте. Васька? Да. Эй, балакаем. Нет, что ли, компа? Бу аңламый инде, интернатлар бетте бит инде хәзер. Ябылган. Әһә. Кара әле. Чё? Улам интернатлар бетте хәзер. Теге Вася дигән дустың кайтмасын, кунар җир булмый. Какой Вася? Ну, который нәрсә өчен утырасың, сидит дисең бит. Где сидит? Контактта. Какой Вася, где сидит? Ну, сварщик инде контакт булгач. Ты чё, баба, кирзанулся, что ли, вообще? Кирза кимин син хәзер, моның белән йөрим инде улым. Я вообще тебя не догоняю. Я лучше музыку послушаю. Вообще какие-то предки попались, динозавры. Кара. Кошмар. Колагына нәрсәдер тыкты. О, Башын чайкый шәп атлар шикелле. Вот реально трек, да. Әле әбисе әйтәм, бу саңгырау булып, армиягә саңгырау килеш китмәсен, сорап карыйм әле. Ага. Улам, ишетәсеңме син, юкмы? Бабака, ты чё кричишь? Я тебя слышу. А, нигә киясең син моны? Да это MP3 плеер, я музыку слушаю. Ну, рэп. Тащусь вообще. А, Нәрсә ди? а. Грипп бәргән булган, колагына осложнение биргәндер инде. Ой, Аллам, якын барма, сиңа чыга күрмәсен. Грипп ди бит. Слушай, бабайка, хочешь, я тебя сейчас рэп прочту? Нәрсә ди? Аны бетермәдем, әллә намаз кылам ди шунда. Реально, прямо Читать здесь. надо, да, читать. Прямо здесь. Давай Да- со мной давай, вместе. Everybody со мной вместе. Attention, come on. you! Селкенергә куша. Мин наконец авылда, әби бабай янында. Первый раз монда кайттым, авылны бик ошаттым. Везде ходят сыерлар, а потом их суярлар. Кусками ит ашарбыз, шәп тусовка ясарбыз. Клёво монда авылда, чия пешә тавында. Сыгылып тора табында, кайтам әле тагында. Come on, бабай, попляши, әби селкен от души. Барыгызга да респект, лучше место в мире нет. Шәһәр баласы, тузан арасы, начар һавасы. Шәһәр баласы, начар һавасы, безгә суласы. Йо! Шәһәр баласы, тузан арасы, начар һавасы. Шәһәр баласы, тузан арасы, безгә суласы. Йо! Нишли ул? Бабасы нишли ул? Нишли, нишли? Син үзең Расуска киттең ахры әйдә. Ой, Әстәгъфирулла. О, Я же говорю, вставляет вообще Ай. реальный трек. кара әле әбисе. А, Намаздан соң тагы бәреп алырбыз әле берне. ярар. Әйбәт бу. Йөрәкләр ватылам дип тора. Физкультур. Эй, балакаем, кара әле бу киленне. Тәки җыртык белән йөртә баланы, ә? Нинди килен булды ул, ә? Балакаем. Че? Җүнле ыштан да кигәнең юк. Да это пос... Ябыкканың. Әйдә. Пештеме бәрәңге? Пеште, пеште, Ну, әйдәгез. похавать бы, а. Әйдә, әйдә, Хавчик улым. есть, нет? Тел өйрәтмиләр, ашатмыйлар балалар. Әйдә, улым. Давай Бәрәңге вместе булса да ашап покушаем. чыгарбыз. чё. А то трясемся, трясемся, бабайка.